Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Шәһәр халкының иң яраткан урыннардан берсе булган газ бистәсендәге ял паркы нинди булырга тиеш? Аның концепциясе буенча фикер алышу башланды. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. КамАЗга 50 ел шуның айдан Чаллыда зур концерт узды. Тулырак Мәрьям Файрушина. Бүген халыкара туган тел көне, Чаллыда милли мәдәниятләргә игътибар ни дәрәҗәдә? ГЭС бистәсендәге мәдәният һәм ял паркы нинди булырга тиеш? Шәһәрдәшләргә аның концепциясын тәкъдим иттеләр. Фикер алышу энергетик мәдәният сараенда үтте. Концепцияны әзерләүдә архитекторлар командасы эшли. Проект Татарстандагы җәмәгать урыннарын үстерү программасы нигезендә алып барыла. Паркны төзекләндерү проектын эшләгәндә шәһәрдәшләрнең тәкъдимнәрен дә исәпкә алырга ышандырдылар. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Газ бистәсендәге ял паркы тарихы моннан 60 еллар элек гапади агачлар утыртудан башлана. Бүген инде аңа яңа сулыш өрү турында сүз бара. Паркны төзекләндерү концепциясе булган матурлыкны, яшеллекне саклап калуны, территорияга заман таләбенә туры китереп үзгәрешләр кертүне максат итә. Аттракционнар паркын яңарту, шәһәрне башлап төзүчеләргә стелла урнаштыру, җәяүле юлларын киңәйтү күздә тотыла. Парк Казан проспекты белән тоташып китәргә тиеш була. Основная часть акцентирована на активном образе жизни, посвящена здоровому образу жизни, который будет пользоваться наши горожане и в том числе молодежь. Такие как велодорожки с освещением, малые архитектурные формы. Фикер алышуда йөзләп кеше катнашты, шәһәрдәшләр дә үзләренең теләк тәкъдимнәрен ирештирде. Монда концепцияда сөйләнмәгән этләр турында, хайваннар белән, этләр белән кешеләр йөреп бит инде. Аталар өчен специальный урын дип әйтик, кайдалар этләр белән шөгыльләнә алалар, аларны өйрәтә алалар. Алар белән йөри алалар. Наратлар гына өсәйін күбрәк газон булсын, шундый яшел урыннар. Төзекләндерү эшләре кайчан башланыр, финанслар нинди булыр? Бу сорауларга да җавап ишетергә мөмкин булды. Благоустройство начнем делать, подготовку, фундаменты, установка этой стеллы, финансирование будем собирать всем миром на стеллу. А на благоустройство уже республиканское финансирование в бюджете. Там закладывается уже более 100 миллионов рублей. Әлеге фикер алышудан соң архитекторлар шәһәрдәшләрнең дә теләк тәкъдимнәрен исәпкә алып, проект әзерләүгә кирешәчәк. Ул шулай ук җәмәгать тыңлауларында кабул ителергә тиеш була. Эшләрне 3 этапка бүлеп башкару күздә тотыла. Төзекләндерүне быел башларга планлаштыралар. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Завод тарихы белән танышырга, КамАЗны сафка бастырган кешеләрне күрергә. Шәһәр балалар һәм яшьләр иҗаты сараенда КамАЗның 50 еллыгы уңайыннан тантаналы чара узды. 1969 елда гигант төзелешкә нигез салына. Инде 7 елдан соң заводның төп җыю конвейерынан беренче автомобиль төшә. Мәрьям Файрушина дәвам итә. Концерт залы янында шәһәрдәшләр өчен күргәзмә әзерләнгән. Экспонатларны шәһәр тарихы һәм КамАЗ музейларыннан алып килгәннәр. Биредә эш киемнәре, кораллар, 60-нчы ел газета журналлары. Фоторәсемнәрдә КамАЗ тарихындагы иң мөһим вакыйгалар чагылган. Завод мәйданына тәүге ташны салу, беренче автомобильләр чиратын сафка бастыру. Заводны торгызу җиңел булмады ди беренче төзүчеләр. Шулай да ул вакытны сагынып искә алалар. Беренче мәртәбә организатор инструментальный заводта Комсомольская молодежная бригада. Безнең эш шундый инде инженерный сети, водопровод, газопровод, тепло, все истоки воды. Без беренче заводны 74 елны сдавать иттек. Аннары безнең бригадага куштылар, знаешь, строит автомобильный завод. Сәхнәдә КамАЗ хезмәткәрләре тарафыннан әзерләнгән әдәби музыкаль композиция. Алар төзүчеләрнең катлаулы хезмәт чорын күрсәтте. Мне хотелось бы сегодня выразить слова искренней признательности и благодарности нашим первостроителям, которые полвека назад, задумайтесь, полвека прошло, пришли на берега Камы и сотворили чудо. Мы объявляем этот год годом КамАЗа в набережных Челнах. Я поздравляю всех челнинцев и камазовцев с этой новой вехой в истории. Чаллыда КамАЗ елы белән беррәттән 2019 ел Татарстанда эшче һөнәрләр елы дип игълан ителде. Инде бу җәйдә республика башкаласында World Skills халыкара эшче һөнәрләр чемпионаты узачак. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар.
Шолуда халыкара туган тел көнен билгеләп үттеләр. Әлеге датага багышланган чаралар барлык белем бирү һәм мәдәният учреждениеләрендә дә оештырылды. ЮНЕСКО мәгълүматларына караганда дөньяда 6 меңләп тере тел исәпләнә. Аларның яртысы диярлек юкка чыгу куркынычы алдында тора. Истәлекле көн ана телен белүгә, аны өйрәнүгә ихтыяҗ булдыруны күздә тотып билгеләнгән иде. Шишмә халыклар дуслыгы йортында узган чара шәһәрдә узган чараларга йомгак ясау булды. Әле бәйрәм башланмаган, сәхнә артында әзерлек эшләре бара. Катнашучылар милли костюмнардан чыгышларын кабатлый. Мәдәни чыгышлар ана теленә мәхәббәт тәрбияләүнең бер усулы ул. Без менә шушы татар җырларын әле һаман да яратып җырлыйбыз һәм өйрәнәбез. Халыклар дуслыгы йортында февраль дәвамында мәктәпләрдә, яшьләр үзәкләрендә оештырылган чараларга нәтиҗә ясыйлар, җиңүчеләрне бүләклиләр. Безнең шәһәребездә бик күп чаралар үтте. Белем бирү учреждениеларында ачык дәресләр, класс сәгатьләре, очрашулар, шигырь бәйрәмнәре, юлалар бәйрәмнәре үтте. Чаллы өчен халыкара туган тел көне мөһим чараларның берсе дип бәйрәмдә катнашучылар. Шәһәрдә 70-тән артык милләт вәкиле яши һәм күпләр ана телен генә түгел, дәүләт телләрендә дә яхшы аралаша. Ot üreçli, ot nəfəsli diyarımsan, ocağına canım qurban, Azərbaycan. Min tatar dilində anlayın, tatar dili matur, tatar dili Azərbaycan dili bilən aşıy. Телләр үсештә булсын өчен ким дигәндә 100 мең кешенең бу телдә иркен аралашуы кирәк дип белгечләр. Халыкара туган тел көне безгә үз-үзен хөрмәт иткән кешенең һичшиксез үз ана телен белергә тиеш икәнен тагын бер кат искәртә. Лесенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Кама сәнәгать форумы үз эшен янәдән башлап җибәрде. Экспо Кама күргәзмә үзәгендә хәзер форумның икенче өлеше Автопром автокомпонентлар 2019 күргәзмәсе эшли. Кама сәнәгате форумы Татарстан президенты һәм хөкүмәте теләктәшлеге белән оештырыла. Автопром автокомпонентлар 2019 бөтен Россия күргәзмәсе КАМАЗ төзелеше башлануга 50 ел тулуга багышлана. Анда барлыгы 90-нан артык экспонент катнаша. Участвуем в выставке Камский промышленный форум постоянно, каждый год. Представляем наши прицепы легковые. Күргәзмә ачык мәйданчыктан кала 2 павильонда да урын алган. Форумда катнашучыларның географиясы бик киң. Һәркемнең эшлекле элемтәләрне киңәйтү һәм файдалы килешүләргә ирешү мөмкинлеге зур. В принципе, нам этот регион очень важен, и мы понимаем, что КАМАЗ это, скажем так, динамично развивающее предприятие. И нам бы хотелось с ними начать работать. Очень долго работаем с КАМАЗом, наверное, где-то с 2005 года. С прошлого года мы начали поставки на главный конвейер. И, собственно, это одна из главных причин, почему мы здесь. Я надеюсь, что это укрепит наши позиции. Автопром автокомпонентлар 2019 күргәзмәсе 22 февральгәчә дәвам итәчәк. Ә инде 26 февральдән региональ күргәзмә сәнәгать кооперациясе көннәре старт ала. Бүтін ил белән якынлашып килүче бәйрәмнәргә әзерләнәбез. Һәркем бүләкләр һәм күчтәнечләр турында кайгырта. Үзенчәлекле товарлар эзләп 32-нче комплекстан ерак түгел Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда урнашкан Бөтен Россия ярминкәсенә килергә була. Биредә Россиянең төрле төбәкләреннән 70-тән артык предприятие һәм җитештерүче үз продукцияләрен тәкъдим итә. Бөтен Россия ярминкәсендә ассортимент шулкадәр бай, күзләр камаша. Кайбер җитештерүчеләр продукциясын бер генә супермаркетта да табып булмый. Ассортимент очень богатый. Глаза смотрят на все красивое, вкусное. Мы с удовольствием ходим на эту ярмарку. Каждый раз, да. Хоть что-то покупаем, стараемся не пропускать. Ярминкә тәмле тамаклар өчен бик кулай урын. Чавы, чанерка, диңгез бозауы һәм тәмле кызыл уылдык бу балык деликатесларына ир-егетләр бәйрәмендә һәркем шатланачак. Ярминкәдә сыр һәм сөт ризыкларының да күп төрләре урын алган. Вся продукция, которую мы привезли сюда в набережные Челны, она сделана из натурального молока по традиционным рецептурам, как вот мы делали в советские времена, также продолжаем делать. Ир-егетләр өчен Монголия кашемир шарфы, табигый тукымадан яңа күлмәкләр һәм футболкалар яхшы бүләк булачак. Хуҗабикләрне исә иш җыештыру өчен инновацион кулланмалар һәм кухня кирәк-яраклары битараф калдырмас. Беренче тапкыр ярминкәдә КАМАЗ профсоюзы әгъзаларына 5% ташлама каралган. Ярминкә 20 февральдән 23-нә кадәр көндезге 10-нан кичке 7-гәчә, 24 февральдә көндезге 10-нан кичке 4-кә кадәр эшли. Павильон Мегастрой гипермаркеты янында 32-нче комплекс янәшәсендә урнашкан. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.
приглашаем с 20 по 22 февраля на Всероссийскую выставку «Автопром. Автокомпоненты», приуроченную к 50-летию начала строительства КАМАЗа, и на День поставщика ПАО «КАМАЗ» на Камском промышленном форуме в выставочный центр «Экспокама» Набережные Челны. Оргкомитет выставки 470102. Партнер 14-го Камского промышленного форума 2019 – акционерный коммерческий ипотечный банк «Аки Банк», публичное акционерное общество.